Татарстанда жылыту сезоны башланды. 100дән артык балалар бакчасы, мәктәп һәм Казанның мәгариф объектлары жылылыкка тоташтырылган. Тик бу жылылык бөтен кешегә дә бер юлы тәтеми. Күпчелек жылы бәхетне зарыгып көтә. Бүгенге җомга җыры шул хакта. 21 сентябрьдән алып жылыту сезоны китте бит башланып. Кайда син кайнар батарей кыздырмый, хәтта Элвин Грей өемдә жылына алмыйм. Кайда син кайнар батарей кыздырмый, хәтта Элвин Грей өемдә жылына алмыйм. Йокыдан уянып юрганымны ачам, бызлы суга мине ыргыткандай булам. Кайда син жылы халатым, жыннаски сырган ыштаным, киенәм жылына алмыйм, барыбер жылына алмыйм. Bayıdı gün күреш техника сатушы, күбәйді жылыту әсбабы алушы. Кайда син жылы бирүче, кайнарлап һава өрүче, башкача жылы таба алмыйм, hiç taба алмыйм. Кайда син кайнар батарей кыздырмый, хәтта Элвин Грей өемдә жылына алмыйм. Киенәм жылына алмыйм, барыбер жылына алмыйм. Кайда син кайнар